Республика буенча шул исәптән Зәй районында игътибар көзге каникуллар профилактик атналыгы башланды. Аның максаты каникул вакытында үз ирекләренә куелган балаларга күбрәк игътибар биреп, алар катнашындагы юл транспорт фаҗигаләрен кисәтү. Акция 21 октябрьдән 6 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Аның барышында җәяүлеләрнең дә, машина йөртүчеләрнең дә юл йөрү кагыйдәләрен үтәүләре исәпкә алыначак. Шулай ук каникуллар алдыннан балалар һәм ата-аналар белән мәктәпләрдә, балалар бакчаларында юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча әңгәмәләр үткәреләчәк. Юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренең булай алдан кайгыртып куюы аңлашыла да, чөнки быелның 9 айында республика юлларында 329 авария булган. Аларда 10 баланың гомере өзелгән, 352се яраланган. Зәй районында бу арада килеп чыккан 2 авариядә 3 бала тән җәрәхәтләре алган. Хәзер һәр көн саен тәүлекнең вакыты кими бара, шуңа күрә җәяүлеләрнең киемнәрендә яктылыкны кире кайтаручы элементларның булуы мөһим дип искәртә автоинспекторлар.